Bugün Qozanның үзәгендә TMTV Production командасы Илназбах өчен клип төшерә. Егетләр бик текәләнеп Илназбахка бик шәп съемка вәгъдә итә. Имештиралар Бёртман фильмындагы шикелле бөтен клипны бер кадрдан төшереп чыгарга җыена. Фәнзил, без кемнән кем? Әйдә оператор әйдә керәбез һәм без дә тапшыруны бер кадрдан төшерәбез. Илназбах белән сөйләшеп, эксклюзив интервьюны башлаганчы, әйдәгез клип төшерүче егетләр турында сөйләшеп алыйк. Әлеге егетләр TMTV Production командасы Барс Media продюсерлык үзәге нигезендә оешты. Ә Барс Media белүгезчә 2005 елда тәүге тапкыр беренче шәп клипларын төшерә башлады. Иң беренче клиплар 2005 елда Кырымда, соңрак 2006 елда Египетта, 2007 елда инде Европа илләре буенча сәяхәт итеп төшерелде. Һәм шул 2005 елдан соң күпмедер вакыт үткәннән соң әлеге егетләр командасы тагын да яшәреп, креативланып, үзләрен TMTV Production дип игълан итте һәм кабат өр-яңа клиплар төшерә башлады. Әлеге клиплар исемлегендә Зәйнәп Фәрхетдинова, Илназ Гарипов, Ранил Нуриев, Илмира Нагимова, Гөлназ Султанова һәм тагын бихисап клипларны атап булыр иде. Ә бүген инде күрүгезчә Илназбахка төшерәбез. Һәм менә ул бүгенге клипның гаеплесе, безнең төп героебыз, автор башкаручы Илназбах. Хәзер без аның үзе янына барып, Илназдан әлеге клип хакында бөтен нюансларны, бөтен моментларны сорарга җыенабыз. Менә ул съемочный бригаданы үзенең яныннан җибәрергә теләми дә. Илназ, ничек хәлләрең? Кемсез? Астагфирулла, кем бу? Ярый, лия хәлләр, Аллаһка шөкер. Әйбәт. Илназ, сиңа бүген бик текә клип вәгъдә итә бит инде, бер кадрдан ди, Бёртман шикелле була диләр. Гомумән менә шундый экспериментлардан курыкмысыңмы син? Юк, курыкмыйм, ул бит экспериментлар булганда кызыграк бит, экспериментлар булганда курыкмыйм нәрсәгә. Аның бөтен шушы клипның экспериментта бөтен фишкасы. Ләсә каян раз килде, чыгдылар, раз килде, эшләдең, уйнадың, кем әйтмеши. Курыкмыйм. Менә беренче кадрлар инде төшерелдеме, беренче моментлар күпмедер уйналды дип әйтергә кирәк, күпмедер өлешәе. Ничек сиңа партнершың, ничек сиңа команда? Әйбәт партнершыда тапканнар дип әйтергә мин, бик шибәр, бик матур, киреләнеп тормый, әйткән эшли, сүзне тыңлый. Шуннан гомумән алганда тегенчектер матур, шибәрлеккә дә, буй сынны да дигәндә инде фигурасы да бар. Әйбәт җегетләр оештырганнар, молодцы. Азатка менә дөресен әйткәндә аның төп не бит инде инициаторы әлеге шушы клипның җитәкчесе дияргә була. Азат тырышкан, молодец. Әлеге дубльне яздырып бетерделәр. Әйдәгез без төп героиня белән әңгәмә корып алыйк. Ләйсән, сәлам, таныш булыгыз. Ләйсән, бүген клипта беренче тапкыр гына төште дип беләмәйме? Дөрес. Ләйсән, ничек сиңа партнерың? Илназ белән Илназның иҗатын моңарча карап бара идеңме? Белә идеңме Илназбах дигән автор башкаручы барын татар эстрадасында? Әлбәттә белә идем. Ул русча әйтмешли, это яркая личность. Знаем его творчество, җырларын беләм. Тавышынык матур.
Илназ ижатынан иң яраткан жыр. Ижатын білем деген şimdi сұрайым. Білем. Ең репертуарынданың бик танылған жыры это «Тыңла йөрәгемне» деген жыр. Тыңла йөрәгемне. Тыңла йөрәгемне. Нык матур жыр. Это просто хит был, мне кажется. Hatlarını alam, yuxsunudan yanam, min seni hamanda üzülüp yaratam, qayt indi qayt canım, gazapılama yuqqa, yandırma güldürme, düzer hal yok başqa, anla yüreğimini, tınla yüreğimini, bütünem yalvaram, karşı kelime indi, qağıl yüzümdəki, qaynar yaşlarıma, sensiz məğnədə yox, jirdə yaşavıma. Бүгінгі клипнің тағын бір героя Илмир. Илмир, сәлем, есәнсіз. Илмир'ні білуімше, әлі кеше түнгі онда ізлейлер гіне еді. Түн ортасында таптылар. Илмир, неше күләктіңсін әлі клипқа сөйләлі бізге шул хақта? Мен TMTV группасында актерлар керек деген еғалан көрдім. Әйе, клипқа керек деген. Шоның үшін мен өзімнің фотографияны жібердім де кешегіне сағат 12-лерде, онlardan 12-лерде мен бек түнне болды енді бұл. Шалтыраттылар да мені шақырдылар клип түсіру үшін. Менә барлык тамашачыларга шушы урында әйтәсе килә, әгәр дә сезнең TMTV каналы төшерә торган клипларда катнашырга теләгегез бар икән, сез TMTV-ның официаль төркеменә, ВКонтактеда официаль төркеменә кереп, үзегезнең фотосурәтләрегезне калдыра аласыз. Шулай ук TMTV Production дип аталган махсус группа бар. Шунда үзегезнең сурәтләрегезне кертә аласыз һәм Илмир кебек клипка эләгергә мөмкинсез. Илназ, менә сюжет буенча бу клипта сценарийны ачып караган идем генә. Сине гомумән кыйнап ташлыйлар. Син нинди физик формада бүген, әгәр дә чынлап та сиңа урамда хулиганнар килеп бәйләнсә, син яраткан кызың өчен сугышырга әзерме? Ансы хәзер сугышып җирек торган яшьтә түгел инде. Но шуңа да карамасына, әгәр дә инде шундый ситуациядә булса, үзебезне әле моңарча әбҗәйтергә ирек бирмәдек. Моннан соң да уйлыйбыз инде, уйлыйм бирмәм дип үз-үземне. Башкаларга карата булганда мөнәсәбәтем шулай ук инде теге кемнедер ким хуритсәләр, кимсетсәләр, әлбәттә мин һәр вакытта теге дөрестлек өчен. Аңлашылды. Уңышлы съемкалар сиңа, Илназ. Теге ни дигәндә, менә малайлар ни дигәндә, менә как раз әлеге шушы сюжетны әзерләргә торабыз. Малайлар килде, берсеннән берсе таза, берсеннән берсе куркыныч малайлар шунда. Йо, бер шумалым инде. Аллага тапшырып, менә матур итеп әлеге съемкаларны эшләп чыгарга дигән. Азатта инде бөтен өмет Азатта. Булды. Рәхмәт, Лилия. Рәхмәт сиңа, Илназ. Азат. Bütün ümit Azat'ta deyip söylüyorlar. Neydeyiz Azat'ның da kim икәнен күрсәтик. Исәмсез Азат ул белүгезчә TMTV Production командасының иҗади бер вәкиле, җитәкчесе дисәк тә була. Азат, нәрсә көтәсең бүгенге съемкалардан? Ничек сиңа геройларың? Геройлар бик шәп, съемканың яртысын уже үткәрдек. Безгә ошый. Бөтен әйбер уйлаганча бара. Әле бүгенге калган съемкаларда шулай үтсә, бик шат булыр идек. Уңышлар сезгә, Азат. Барысын да әйбәт кенә төшереп чыгыгыз. Ничек төшергәннәрен без әлбәттә күзәтербез һәм сезгә дә күрсәтербез. Шушы урында клипның тагын бер күренешен төшерәчәкләр. Ул да булса Илназ Бахны әлеге пушмакта бер төркем егет кыйнарга җыена. Бик кызганыч барып айрасы килә, ләкин клипның кагыйдәләре шулай куша һәм әйдәгез карыйк, моңардан нәрсә килеп чыгар. Мискин Илназ Бах.
Amne bugün İlnaz'ını yakından görüp, aralaşa başlagaç, sahnedagi baxt turmuşdagi İlnaz'dan ayrılama? Ayrılam. Onun чувство юмора бик шундай көчле, күлдере. Аның белән эшләү рәхәт, но авыз гел җырык. Amne әлеге дубльны төшергәндә дәйме режиссер егетләр инде ачуланар, İlnaz'ны кыйнап ташлыйлар, ул җирдә күлеп ята. Гомумән, ничек сезгә бүгенге съемкалар? Ошадымы? Авыр моментлары нәрсәдә булды? Авыр моментлары юк да соң инде, просто мин өйрәнмәгән кеше булгач, бәлки шуңа нирәктер. Новое, яңа ничек. Для меня это новое. Шуңа. А в целом все понравилось, все как бы в пределах разумного, легко. Менә Илназ, син партнершаны бик нык мактап ташладың да бит әле, син бит әле безнең өйләнгән кешеме? Хатынның клипларында тамашачы, хатынның клипларында Илназ үзе барып төшәме? Үзе клип төшерәм дигәндә, монда партнершы белән төшә, аны мактый Илназ, нидән бу өйдә разборкалар булмасмы? Юк, булмастыр, нишләп дисәң, мин башта бу клипта без бит инде уйлаган буенча мин җырчы гына икенче кешеләр уйнарга тиеш. Аннары Азат белән шундый бер фикергә килдек тә, нәрсәгә башка кешене нитергә? Лучше главный рольдә үземне үзем булса, аннары иптәш җегетләр менә бөтенсе таныш җегетләр. Аннары те партнершы дигәннән иде әллә ни проблем булмастыр, чөнки хатынның клибында мин чалам. Yok, ул да минем клипта чала, конечно, но әмма ләкин әлеге моментта ул балалар белән. Һәм мин аны теге алай кирәктер дип тә белмим инде. Булса начар түгел инде. Булса начар түгел. Но шуңа да карамастан анда көне буе менә аның бит мәшәкате күп, менә бер өлешеңә төшерү өчен безнең ярты көн вакыт үтте инде. Бер өлешеңә төшереп. Ә монда ул балаларны кая куясың? Аның кичкенәсе бигрәк тә тыңгысыз. Шуңа күрә мин уйлавым буенча аның теге балалар белән булуы хәерлерәк. Илмир, син менә бүген инде көне буе диярлек съемкалар дәйме гаҗәпләндергән моментлар булдымы сине? Минем өчен беренчедән бу бик авыр эш дип әйтәсе килә. Чөнки телевидениедән карагач бик кыска гына 2-3 минутлык кына клип көне буена сузыла икән. Мин шуңардан бик шаккаттым, дөресенчә. Булай миңа бик ошый, бик кызыклы, кешеләр дә бик күңелле дисәң. Шуңа көне әйбәт кенә үтә инде. Бик рәхәт кенә үтә. Ә син өеңдә TMTV каналының әлеге премьераны көтәчәксеңме? Бик көтәм, то есть минем өчен бу бик кызыклы эксперимент дисәң булай инде. Шуңа мин көтәм. Рәхмәт, уңышлар сиңа. Дуслар, сез дә Илмир кебек клипта герой булып төшергә теләсәгез, языгыз безгә, кушылыгыз безнең TMTV-ның официаль группасына, кушылыгыз безнең Instagramдагы аккаунтыбызга, һәм сез дә клипның герое була аласыз. Көн дәвамында барган съемкадан нәрсә килеп чыккан, әлеге клип тамашачыга ошармы? Бик тиздән без әлеге клипның премьерасын үзебезнең каналда сезгә тәкъдим итәрбез. Безне күзәтеп барыгыз. Әлегә мин сезнең белән саубуллашам, бер атнадан кабат күрешербез. Пока-пока, эфирда булды шоу-без.